Сәлам дуслар, мен Булат Браво, Әбу Раил Габдулли. Әгәр дә инде сез телевизорларыгызны кабызып, анда бер ак һәм бер кара йөз күрсәгез, димәк сез әкебәке пранк шоуның тәүге чыгарылышын карыйсыз. Раил, беләсеңме, мен менә бүген уйладым дагын. Әйдә бүген без синең белән ярышып тормыйк. Була. Раил, Әйдә дуслашыйк, була. Ниһаят. Бар мен җиңәчәкмен бит инде дә. Дуслар, без бүген Франциядә үзәгендә һәм минем белән бергә басып торучы егетне сез инде әлбәттә таныдыгыз. Бу легендар алып баручы. TMTV каналының иң шәп алып баручысы, иң күбәләкле алып баручысы. Антончик була инде. Күбәләкле алып баручы. Яра. Айрат Ильясов. Әйе. Без бүген нәрсә эшләргә булдык? Минем бар кайшы. Безнең бар шәш әзгенәйме. Һәм мин бүген мастер ролендә чыгыш ясаячакмын. Бу минем укучы. Мен аңа өйрәтәм ничек дөрес иттереп шәшләрне кисергә. Раил, син булдырырсың микән соң инде, белмим. Ну, әлбәттә. Әдәле булай иттереп каралым әле. Әйдә алышабыз. Мин кызлар янына киләм дә, артларыннан килеп, как будто бы аларның шәчләрен кисәм. Һәм менә шушы шәш кочагын аларга күрсәтәм. Әгәр дә реакция була икән, димәк пранк дөрес бара. Әгәр дә реакция юк икән, димәк алар шукрак. Менә. О, әйт. Я. Туры килми. Бәлки синекен алырбыз. О, Туры киләме? нәрсә әйтеп йөрисең? Метем коясың, инде мондый шәчле кызлар. Бөтенесе то блондинка, то җанып тора брюнет булыр. Я Бу нинди төс дип атала бу? Бу шатен, шатендер мин. Шатын кызлар бигаз икән, оказывается. Ә мин шулай итеп подбирать иткәнем. Подбирать иткәнем. Монда киресенчә син дөрес ойламагансың. Икенче төс сойларга кирәк, икенче төс сойларга кирәк. Икенче төс сойларга кирәк, беләм мин. Икенче төс сойларга кирәк. Икенче төс. Икенче төс сойласаң, Менә әгәр дә менә шушындый төскә чәчләрегезне буяп килсәгез, ни була? ә? Дуслар, Казан үсәвенә инде игътибар итеп карасагыз, бар җирдә яңа биналар төзегәннәр һәм Казанда адашып калуы бик тә җиңел. Ә минем кебек балтач җегетләрен мин инде әйтеп тә тормыйм. Әйтегез, Победа кайткан күрсәтә алмассызмы? Менә бу Регина Тимербулатова. Ул үзе Казаннан, Парк Победаның кай икәнен белми. Шуңа күрә без бүген кешеләрдән сораячакбыз. Кайда микән ул Парк Победы?
Үзең сәер икән аңлап алдылар ахасы. Миңа шулай килсәләр, мин инде Булат Байрамов әйтмешли, күптән сугып җыккан булыр идем. Тик халык юаш булып чыкты бераз. Күп кешеләрдән Парк Победы кая икәнен сорадык, эзләдек шул паркны. Һәм инде күп кеше миннән курка, күп кеше Булаттан курка, безне этертә җибәрәләр, бездән качалар, шулаймы? Кайсы төртә? Кайсы этә, кайсы тертә. Кайткан егет тә бу. Бер егет миннән качты. Миннән уялды ул. Ләкин менә безгә бүген бик күңелле булды. Һәм инде бу пранк белән Раил, без сине җиңәчәкбез. Бу